Һаумыгыз, эфирда яңлыктар. Студияла Лилия Әделбаева. Киләһе минуттарда безнең менән булыгыз. Республика мәктәптәренең башлангыч 5 һәм 11 класс укучылары көзгө каникулдан һуң белем усагына укырга барды. 6-10 класстар иһә дистанцион белем алуга күчерелде. Сибай калаһы мәктәптәрендә лә дәресләр көндезге һәм ситтән торып укытуга курылган. Рамадан Өмөтбаев исемендәге Башкорт лицейы укытучылары ла ике төр белем бирү процессын бер юл алып бара. Педагогтар дистанцион укыту серләрен хәзер яхшы белә. Язгы үз камалану осорында был тәңгәлдә ярайһы ук тәҗрибә туплагандар. 9 ноябрьдән безнең укучылар уку шартларына бастылар. Безнең 1 класстан 4 класска тиклем башлангыч класс укучылары очный форматта укыйлар. Шул вакытта ла бу класска безнең 11 класс кушылып китә инде. Калган классларыбыз безнең дистанцион форматта укыйлар. 5 класстан алып 10 класска хәтлем. Безнең укытучыларга мәктәптә булган шартлар булдырылды инде. Кемдер безнең өйдә эшләй, уларга мәктәптән ноутбук та тапшырылды. Кемдердә мөмкинлекләре бар, мәктәпкә килеп укыталар инде. Уку шартлары бик югары кимәлдә оештырылды. Был вакытлыса булган уңайлыктарды без кисереп дип уйлыйбыз инде. Иштуган рейс улы башлангыч класс укучыларының мәктәптә йөреп белем алуларын хуплай. Чөнки улар уку материалларын экран аша үзләштерә алырлык яшькә йетмәгән. Лицей тормышында яңа өйрәнә башлаган 1 класс укучыларында өйгә утыртып кую санпин талаптарына каршы килә. Педагогтар дәресләрендә электрон мәктәп, Учи.ру, Яндекс учебник электрон белем бирү ресурсларын әүдем куллана. Лицей сайтында дистанцион белем бирү буенча махсус биттәр булдырылган, дәрес тезмәләренә ярашлы һәр предмет буенча көн һайын материалдар куела. Ошо ук мәгълүмат электрон көндәлектәргә лә һалына. Лицей директоры әйтүенчә, эшләрендә каршылыктар булып ала. Техника сафтансыга интернет селтәрендә бәйләнеш өделә, әмма укытучылар да, ата-әсәләр дә был мәлдәрнең вакытлыса булырына ышана. Ни тиһәң дә дистанцион укыту баланың укытусыннан сифатлы белем алуын тоткарлай. Мәктәптәрдән укытудан тыш тәрбия эшен алга куюларында онтырга ярамай. Әлегә төбәктә коронавирус пандемияһына бәйле хәлдәр киткән булганлыктан, ошо рәвешле хабак алуды балалар 22 ноябрьгә тиклем дәвам итәсәк. Гүлдар Кадаева, Радмир Ихтангулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Сибай калаһында Бөек Ватан һугышы ветерандарының ташланды каберләрен тәртипкә килтерү дәвам итә. Үткән аҙнала гына бер кемдә онотылмай проекты сектәрендә 2 яугирҙең мәңгелек төйәктәре рәтләнеүен хәбәр иткәйнек. Ошо көндәрдә каланың төзелеш һәм сервис колледжы хезмәткәрләре, Яш патриот хәрби патриотик клубы тәрбияләнүчеләре, Ямагатсы Әхмәт Юнысов, именлек хезмәте вәкилләре яңартылган каберлектә булып, отставкалыгы капитанды кадерләп искә алды. 84 яшьлек әүдем ямагатсы, спорт ветераны Әхмәт Барит улы Юнысов үзенең хезмәттәше, элекке 34-нче һөнәрчелек техник училищеның хәрби эш буенча итәкчесе Әхияр Миргаяз улы Хакимовтың каберен иткә зыяратта бик озак эзләй. 1981 елда бакыйлыкка күскән фронтовиктың Сибайда бер туганы ла, якыны ла юк. Әхияр Хакимов 1915 елда Борай районының Кайынлык авылында туган. Бөек Ватан һугышы елдарында 202-нче һава десант бригадаһында яу яланын үткән. Оператив розыск хезмәтен башкарган, немец шпионнарына һәм диверсантларга каршы көрәшкән. Күрһәткән батырлыктары өчен 2 тапкыр Кызыл йолдыз орденына наградланган. Каты бәрелештәрдә берничә тапкыр яраланган. Дошманды Берлингаса куып барып җиткән. Әхияр Миргаяз улы Башкортстанга 1954 елда гына кайтып төшә. Сибай калаһында ФЗО асылгас, ул шунда хәрби итәкче булып эшләй башлай. 1955 елдан каланың физик культура һәм спорт комитетын җитәкләй. 2 эшен бер юлы тигез алып барган, яшьләрне сәламәт яшәү рәвешенә алыктырган шәхес күптәргә олы спортка юл аса. Эшсе һөнәрен үзләштерүче кызлар, егетләр уның юнәлтмәһе буенча физкультура техникумына, хәрби училищега укырга инә. Карт солдатты исән сакта коллегалары даими бага, уны һуңга юлга кадерләп озата. Вафатына 39 ел үткәч тә, һаман да шул хезмәттәшләре уның истәлеген яңарту зарурлыгын, каберен тәртипкә килтерү инициативаһын күтәреп сыга. Элекке 34-нче һөнәрчелек техник училищеһе, хәзерге Сибай төзелеш һәм сервис колледжы коллективы Әхмәт Юнысовтың башлангысын хуплай. Уку йорты студентлары ветеранның каберен субсардан тадарта, силеген кырка кабер ташын кәртәләвен ныгыта. Әхияр Мирзияныш, мына бүген тагыла аят укытып, тагыла искә алып мына килделәр. Элекке күпме еллар буе, конечно, тапманык мына бер табып алып, мына хәзер ерлегән yerine нитеп, рәхмәт мына профтех училище Салих Костыга,
тазартып, мына әзірләп, мына ФСБ-га шундай памяттік әзірләп ултырттылар. 32 елдан хугышка түгел, аны армияга алдылар. 32 ел. 32 ел кетті. Бүті хугышты үтеп, Германияға барып, Германияның бүтіп хугышты бүткәс, Украинала кала. Украинала бендер сүрлән. Шуның өчен бында қалған иптәш семьяһына хәбәр келә. Безесі югалган. Только 54 елда гына аны кайтаралар. 54 елда келә. Хәзер икенче гаилә ниткәннәрне әйткәннәр, уларда булма, икенче гаиләләр, балалар икенчеләр бар. Булма, шуннан Сибайга келәгә. Сибайда беренче 54 ел ФЗУ астылар. Шунда келеп военрук булып, беренче башлангандан военрук булды. 55 елдан безнең город исеме булгас, беренче спорт комитетының председателе булып эшләне. Контрразведканың оперуполномоченный Әхәр Хакимовтың каберен рәтләүгә Рәсәйнең федераль именлек хезмәте идаралыгының Башкортстан Республикаһы буенча бүлеге вәкилләре кушыла. Башкортстан Республиканың дәүләт именлеге органнары ветераны хәйриялек фонды кабер өстенә кыюга яңа тактаташ кәртәләү эшләтә. Төзелеш һәм сервис колледжы директорының хуҗалык буенча урынбасары Салих Тимербулатов итәкчелегендә мәрмәр тактаташ, тимер кәртәләү кабергә урынлаштырылган. Қаланың торлак коммуналь хуҗалыгы итәкчелеге бүлгән плитәләрде студентлар солдаттың мәңгелек төяге өстенә тезеп алган. Ярдәм булгас, без уже дәртләнеп, көч алып, шул монавис тазартып, үзе күреп торган нәйдә тәртипкә килтереп эшләтеп куйдык инде. Уга моны яңарак уның Әхәр Мижганштың туган көне булды. Ул туган көнне был бигрәк тә бүләк бит инде монышлай уның авыр тупрагы еңел булган. Без уларда онытмаска тиешбез. Каберде тәртипкә килтерүчеләр яугирдән каберен тугандары, якындары килеп күреренә өмөтен өзмәй. Гөлдәр Кадаева, Радмир Ихсанкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Сибай қалаһында яшәгән Юнир Шариповты күптәр оста тимерсе буларак яхшы белә. Сибай концерт театр берекмәһенең логотипы менән эшләнгән тимер конструкцияларның кала урамдарын бизәп торуына халык күптән өйрәнеп тә бетте. Юнир Шарипов бала сактан тимер эшенә маһир. Уның шул сакта ук үз кулдары менән яһаган әйберләре әле лә һаклана. Сибай сәнгать мәктәбендә алган тәүге осталык дәресләрен бүген дә зур ихтирам менән хәтерләй. Укытучыларына рәхмәтен белдерә. Калабыз урамдарында оста кулдары менән тимердән яһалган сәскә, театр битлеге, арфа кылдары төшерелгән реклама стендтары һәр кемде концерт тамашаларга сакырып тора. Мәдәни арт объектларда эшләүгә тимерсе бар осталыгын, эскизларга күңел йылыһын түгеп, һәр гамәлде кулдан башкарып тигезләп, ешып, буяп та куя. Театр артистлары өчен 2 бутафор халкын корал кылыста эшләп биргән. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән мәкалде күз уңында тотып, ул үзен төрле өлкәлә һынап карай. Трактор, экскаваторда йөртә, яшелсә үстерә, балта остаһы, иретеп ябыштерүсе, рассам бизәүсе, тату төшерү остаһы ла була. Уның кулында төрлесе сүкелеп-бөгелеп, күзең явын алырлык нәмәләргә әверелә. Бизәктәр менән симерләнгән эскәмия, капка коймалар, баскыстар, каберлек өчен рәшәткәләр тиһеңме, мангал, хоску, ут булгавыз кебек әйберләр булһынмы, барыһын да сын яһау итеп куюп менән хайран калдыра. Кузнечное дело – это своего рода искусство. И рисование здесь... Тимерселек эше үзе бер сәнгать өлгеһе. Монда иҗади караш кирәк. Минең эшләремне күреп кешеләр куанһа, рәхәтлек тоям. Һуңгы вакытта йорт өчен тимердән семәрләп төрле әйберләр яһатучылар артты. Хатта семәрләп эшләнгән караваткала заказ бирүчеләр бар. Алтын куллы останың Өфе калаһындагы бер фотостудияһының махсус заказы буенча эшләнгән тәхеттәр уены тәхете һөңгү һәм сәмре гыш төшерелгән калканы күптәрдә кызыксыну уятты. Тиздән социаль селтәрдә аша Сибай тимерсеһе яһаган был тәхеткә ултырып төшүчеләрнең фотоһүрәтләрен күрербез дип ышанабыз. Лилия Дельбаева, Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Руслан Көмешколов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Киләһе очрашканга тиклем сау сәламәт булыгыз.